Коронавирус белән авыручылар дәвалану өчен бушлай дарулар алачак. Зәй район үзәк дәваханәсендә авыруларны COVID-19 ташламалы дару препаратлары белән тәэмин итү башланды. Россия хөкүмәте әлеге максаттан 5 миллиард сум акча бүлеп бирде. В начале недели было разъяснение Атна башында бездә Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының авыруларны COVID-19 ташламалы дарулар белән тәэмин итү турындагы Россия Федерациясе сәламәтлек саклау министрлыгының 1887 фәрманы белән таныштырулар булды. Авырулар COVID-19 ташламалы даруларны амбулатур алачак. Бу бары тик клиник билгеләр яки анализлар буенча без куйган COVID-19 диагнозлы авыруларга гына кагыла, ди Айдар Фатыйхов. Бушлай дарулар авыруларга табиблар күзәтүендә өйдә дәваланучыларга бирелә. Алар аны рецепт буенча алачаклар. Сәламәтлек саклау министрлыгы әлеге процесс өчен схема эшләде. Пациент осматривается врачом. Шулай итеп, авыруны табиб карый. Табиб анда COVID-19 булуны ачыклый икән, электрон юл белән махсус программа буенча рецепт яза. Аннан волонтер авыруга кадәр барып җиттем дигән хәбәр салу шарты белән медицина препаратын илтеп бирәчәк, ди Айдар Фатыйхов. Шунысы игътибарга лаек. Дарулар исә бары тик дәүләт даруханәләреннән генә бирелә. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.